Сембер Ульяновск төбәге татарларның тарихи ватаны. Ульяновск өлкәсе территориясе тарихи яктан Идел буе Болгар, Алтын Урда һәм Казан ханлыгы составына кергән. 16 гасырның икенче яртысында Идел буе районнарына чик сызыкларында хезмәт иткән йомышлы татарлар күченеп килә башлый. 6 гасырлык тарихи булган Сембер төбәге татарларының рухи мәдәни мирасы белән галимнәр инде берничә дистә еллар дәвамында кызыксыналар. Тәүге экспедицияләрнең берсен Галимҗан Ибраһим исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты галимнәре тарафыннан 20 гасыр урталарында оештырыла. Аннан соң шундый гыйльми эзләнүләр 60, 70 һәм 80 елларда да була. Ульяновск өлкәсе татарларыннан төрле елларда язып алынган җырлар, мәкалләр һәм әйтемнәр, әкиятләр, бәйт мөнәҗәтләр 1976-80 елларда басылып чыккан 12 томлыкның берсендә урын алган. Бүген Казан галимнәре Сембер татарларының рухи мирасын авылларда бөртекләп җыеп, барлап, яңа уникаль китапны укучыларга тәкъдим итәләр. Монда төрле өлкәләрдәге специалистлар катнаша. Алар арасында телчеләр дә, фольклорчылар да, әдәбиятчылар да, сәнгать белгечләре дә һәм нәтиҗә итеп без һәр төбәккә багышланган җыентыклар чыгарабыз. Аларның исеме, ул җыентыклар сериясенең исеме фәнни экспедициялар хәзинәсеннән. Әлбәттә инде Ульяновск өлкәсендә 2 ел дәвам иткән эзләнүләрдә җыелган барлык материал да бер китапка гына кереп бетмәгән. Монда инде әлбәттә бөтен материалларда урын алмый кызганыч. Чөнки инде әйтеп үткәнемчә Совет чорында язып алынган материалларда бар. Текстларны әлбәттә монда барында урнаштырып булмый, шуңа күрә инде язып алынган материаллар күбрәк фәнни әйләнешкә кертелде. Соңгы елларда Ульяновск өлкәсе татарлары үзләре дә бай тарихлы татар авыллары, алардан чыккан танылган шәхесләр турында саллы гына китаплар бастырдылар. Казан галимнәре тарафыннан чыгарылган әлеге китап алар өчен киләчәктә бик кирәкле кулланма булачак. Андый статьялар безгә бик кирәк. Без бик шат булыр идек, калган авылларның да тарихын шулай институт килеп, без ул язмаларны кертирдек үзебезнең китапларга. Китап шул кадәр матур чыккан. Югары кимәлдә, менә киләчәктә дә бу инде хезмәттәшлек дәвам итсә. Ульяновск өлкәсе бик бай төбәк ул, чөнки Татарстанга якын. Әле өлкәдә менә безнең районда 10 китап чыгарлык материал калды. Ибраһим исемендәге институт галимнәре 2010 елдан башлап Россиянең дистәдән артык төбәгендә Түбән Новгород, Омск, Әстерхан, Чиләбе, Пермь, Самара, Новосибирск, Оренбург, Томск өлкәләрендә, Удмуртия һәм Марий Эл республикаларында булып, анда гомер итүчеләрнең милли мәдәни мирасын өйрәнеп, саллы гына китаплар нәшер иткәннәр. Әлбәттә инде татарлар яшәмәгән төбәк юк дип әйтергә була, чөнки инде күп регионнарда татарлар алар сан буенча караганда да икенче урында тора. Һәм инде бүгенге көндә инде 2009 елдан алып инде монда инде шуны әйтергә кирәк, Татарстан буенча да тикшерүләр алып бара һәм инде Россия төбәкләре буенча да гомумән инде бүгенге көндә 25 артык фәнни экспедиция оештырылган. Узган еллардан аермалы буларак соңгы вакытта институт әлеге экспедицияларга этнография һәм рәсем сәнгатен өйрәнү буенча да белгечләрен җибәрә. Чөнки төбәкләрдә бу юнәлештә дә әле бер кайчанда өйрәнелмәгән зур ядкәрләр һәм бай мирас сакланып калган. Без этнографик материаллар гына түгел, аларны туплап, барлап, аларны тасвирлап кына калмыйбыз. Аларга без үзенчә сәнгать күзлегеннән дә анализ ясыйбыз. Безнең бу яңалыгыбыз да шуннан. Һәм инде тагын иң мөһиме безнең иң зур байлыгыбыз осталар. Аларны барлыйбыз, аларны теркибез, аларның биографияларын бирәбез, аларның эшләү алымнарын күрсәтәбез. Казан галимнәре тарафыннан нәшер ителгән Ульяновск өлкәсе татарларының милли мәдәни мирасы китабы шәһәрдә узган тарихны өйрәнүчеләрнең халыкара форум кысаларында үтте. Аның пленар утырышында чыгыш ясап, губернатор Сергей Морозов төбәк тарихын өйрәнгәндә зур вакыйгаларга гына түгел, кечкенә авыл шәһәр тарихына да зур игътибар итәргә кирәк диде. Есть чем гордиться, есть что рассказать, есть что показать. Раз так, то просто грех не воспользоваться. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, татарлар.